Dostlar selam. Мен Konstantinovka якларына юл тоттым. Ранис исемле җегет үзенең тормыш иптәшенә бүләк әзерләгән мине. Точнее, минем гармонда уйнап җырлаганымны. Только вот юлда пробка, но чакырылган сәгатькә соңга калмый гына барырга кирәк. Все, уңышлар. Oyunlardan yaptı mıntama. Oyunlar ay hay yok iken, siyu bilen tuluşak iken. Oyunlardan yaptı mıntama. Bu bir bəxtini, izle bəxtini. Yuk yıklamayı